Так. Ага, все тәртибі эшли. Начать эфир. Демәк, барыгызга да хәерле көн. Хөрмәтле караучылар, хөрмәтле безнең Сәләт Вики мәктәбенең язгы сессия катнашучылары, менә безнең инде язгы сессияның соңгы 3-нче практик дәрестә килеп җитте. Бу соңгы практик дәрес, әмма безнең әле 3 видео дәрес бар. Әйдәгез, мен алар турында тиз генә искәртеп алам. Беренчедән, безнең әле сез безнең программабызга күз салсагыз, әлеге шул булырга тиеш дәресләрне күргәнсездер. Беренчедән, ул менә хәзер вакытта инде чыгарылуга әзер ул вики конкурслар, вики бәйгеләр турында бер шундый түгел видео дәрес безнең хезмәттәшебез Мәскәүдә яшәүче Дмитрий Рожков әзерләде. Һәм хәзер без аны куям. Дмитрий Рожков вики конкурслар турындагы видео дәресе, аннары Павел Каганер һәм Станислав Козловский. Без әлеге шул 3 видео дәрес бу киләсе атна дәвамында без сезгә җибәрербез. Һәм инде аннары аларның барысында карау икәнен белеп, без сезнең белән йомгаклап сезгә таныклык алу процессы турында аңлатып чыгырбыз. Димәк, бүген нәрсә турында сөйләшәбез? Практик дәрес. Мин инде искәрткәнчә, зинһар өчен сезнең туган барлык эшлидер дип өметләнәм. Таныклык алу. Димәк, эшли, гафу. Нәрсәдән башлыйсым килә? Беренчедән, сорауларыгыз булса, зинһар өчен языгыз. Менә чат, мин аны күзәтеп барам. Нинди сорауларыгыз булса. Беренчедән, ясаган хатамны төзәтәсем килә. Узган дәрестә мин интервикины, менә әлеге менә хәзер төрле мәкаләләрдә булган сылтамаларын дип атадым. Гафу итегез, интервики ул менә әлеге сылтамалар түгел. Менә хәзер вакытта мин интервики битен ачтым. Ягъни интервики ул шул ук башка шул ук темага башка телле викиләрдәге мәкаләләргә сылтамалар. Ягъни менә без хәзер менә шул интервики турындагы биттә һәм сул яктагы баганада менә башка телләрдә интервики турында язылган мәкаләләргә сылтамалар күрә алабыз. Һәм минемчә без хәзер менә нинди эшкә керешәбез, ул беренчедән гомумән менә сез язган мәкаләләрегез белән шөгыльләнү. Аеруча инде менә хәзер кайбер буны бөтенесен без карарга өлгермәбез. Мәсәлән, безнең хәзер бер ярты шулай 41 сәгать кадәр сузмабыз дип уйлыйм. 40 минут дәвамында кайбер катнашучыларның карап алырбыз, мәкаләләрне карап алырбыз. Ягъни менә һәр без керәбез безнең катнашу җадваленә. Кем безнең бар. Һәм ул безнең шулай йөкләнә. Spring 2019, ягъни безнең язгы сессия катнашучылары. Так, сораулар юкмы әлегә? Сораулар әлегә юк. Так, ягъни менә editors ул менә безнең сез төрле катнашучыларның төрле менә монда кертемнәре күренә. Һәм шуны да искәртеп узасым килә, хөрмәтле катнашучылар, таныклыклар
шул кешеләр генә алачак, кем менә курсны узып, бөтен биремнәрне үтәде һәм бөтен биремнәрне үтәгәч, ягъни нәтиҗәдә кимендә бер мәкалә язды. Шул кешеләр генә. Һәм менә мәсәлән без карыйбыз безнең катнашучылар булдырган мәкаләләрне, трансформерлар. Әйдәгез аны ачып булган фикерләрне, кисәтмәләрне белдерик. Һәм шул хаталар нигезендә башкаларга да дәрес булсын өчен дип тикшереп чыгыйк менә бу трансформерлар. Димәк, ачтык беренчедән. Окей, шәп. Әмма ниндидер инде беренчедән үк күргән төзәтмәләрне кертәсе килә. Беренчедән, әйдәгез карыйк, монда интервики белән барысы да тәртип һәм гомумән алайса мин башка мәкалә мисалында күрсәтермен менә шул интервики күрсәтү мисалын. Һәм аны ничек җиңел итеп күрсәтергә. Так, беренчедән менә трансформерлар мәкаләсен хәл тикшерик. Беренчедән инде үзегез күргәнсездер, менә монда бер хата, ул безнең беренче сүз калын итеп билгеләнмәгән. Хәзер без аны төзәтеп куябыз. Әгәр дә сезнең дә шундый хаталар булса, сез дә аны төзәтеп куегыз һәм инде әлбәттә монда инглизчә аңа шулай ук инглиз теле дигән мәкаләгә сылтама куярга кирәк. Инглиз теле Transformers монда, беләсезме, бу бик каты хата түгел, әмма стилистика ягыннан моны үтәргә кирәк. Ул менә башка телдәге булган менә шул мәкалә исемен, мин дөрес күрмәдем, аны ауышлы итү. Ауышлы формада, ягъни курсивка кертү. Хәзер бер компаниясендә яхшы. Так, монда беләсезме, бу мәкаләнең авторы кем әле? Айсылу Шайдуллина. Айсылу Шайдуллина, Айсылу кара әле. Бик күп текст үзең күрәсеңдер, нәрсәләр җитми. Беренчедән менә башка мәкаләләргә булган әлеге сылтамалар җитми. Мәсәлән, шул ук 2007 елның, менә мин хәзер монда сылтама куялым. 2007 ел дигән мәкаләгә 3 июль, мәсәлән, син үзең куя аласың, инде хәзер бөтенесен мин куеп тормыйм. Тагын нәрсәгә игътибар итәсем килә, бәлкем, ниндидер рәсем кирәктер. Менә башка Википедияларда карап ал, менә аеруча менә монда, менә бу калыпка, калып, фильм дигән калыптан формалашкан калыпка фотолар. Син, афәрин, син кулландың булай да рәсемнәрне. Хәзер менә ашкарып төшик, менә мәсәлән, кайбер трансформерларның фотолар. Әмма эшкәртергә кирәк әле. Гомумән менә монда, менә бу калыпка ничек рәсемнәрне өстәргә сораулар тууырга мөмкин. Беренчедән, әлбәттә, файл yüklәнергә тиеш вики мөхитенә, я татар Википедиясенә, яисә гомумән вики җыентыкка, Wiki Commons, Wikimedia, аны белән сез
Файл yüklәүгә басып без узган дәресләрдә аны белән танышкан идек. Һәм ничек рәсемне кертергә. Менә монда үзгәртү дип басабыз. Аска төшәбез. Так, менә предыдущий фильм продюсеры, русчадан тәрҗемә ителгән дигән күренә монда инде. Так, тәрҗемә ителгән. Алайса, так, гадәттә менә монда калып татар телендә булса, монда рәсем дигән язу булырга тиеш. Монда бу калып тәрҗемә ителгән. Менә изображение дигән булырга тиеш, әмма мин аны нигәдер күрмим. Әйдәгез, менә Wikitextка кереп карыйк. Бәлкем шунда без шул изображение, изображение. Изображение үзе бар. Нигәдер ул күчерелмәгән икән, Изображение ул күчерелмәгән. Transformers, posters, JPG. Так, хәзер уйлап карыйбыз, моны белән нишләргә мөмкин. Үзгәртүне дәвам итү. Хәзер төзәтмәләрне бастырыйм. Викиләштерү дигән кертәм. Так, әйдәгез, менә рус. Минемчә, монда рәсемнең исемендә нидер хата бар. Чөнки никтер инде нигә ул күчерелмәде икән. Русский. Һәр карыйбыз, монда да шул рәсем кулланылган микән? Править код. Править код аша без тикшерәбез. Чөнки сурәтләү ул шундый мөһим бер. Минемчә, монда башка бер мәсьәләдә проблема булырга мөмкин. Бәлкем бу фотография ул рус Википедиясендә генә бар. Әйе. Ул бу әлеге фотография ул беренчедән ирексез итеп кулланыла. Сез күрәсез. Икенчедән ул тик рус Википедиясендә бар. Ягъни татар Википедиясендә без аны куллана алмыйбыз. Аны татар Википедиясендә кулланыр өчен безгә нишләргә кирәк? Әйдәгез, аны табып алыйк Wiki җыентыкта. Без Wiki җыентыкка керәбез. Һәм эзләп карыйбыз. Ягъни сез дә менә игътибар итегез, әгәр дә сезнең рәсемнәр белән нидер проблемалар килеп чыкты. Менә һәрвакыт менә бу Wikimedia Commons Wikimedia татарча ул Wiki җыентык була. Менә монда керәсез дә. Файлны эзләр өчен нәрсә кирәк? Беренчедән кертәсез файл сүзен. Һәм әйдәгез Transformer дип кертә башлыйк. Transformer'га генә кертеп алыйк. Карыйбыз нинди. Монда шундый нәрсә килеп чыга башлады, димме? Transformers дип кертеп алыйк. Монда менә шундый фотолар, трансформерларның фотолары килеп чыга башлады. Менә безнең шундый эмблема бар, ләкин ул килешми мин аңлаганча, чөнки бу мультфильмның Transformers Logos дигән төркемгә кереп алыйк. Бәлкем монда булыр. Юк, монда да юк. Әйдәгез, тагын бер кат кертик файл Transformers.
Неченче жылга ушул фильм? 2007 жылга, балким 2007 деп киртип карыйк. 2007 Yüreğler içinde. Çıkmıyor belki poster sözü bile. Yok. Так. Megan Fox'un yanında başka fotolar var. Ama demek yok. Ey, bu da mümkün bula turgan hal. Bunda gajaplanırга керек bir fotolarını tapmasanız. Yarar. Так, tutar makalesine koşayım. Алайса кайтыйк безнең мәкаләгә һәм гомумән андагы аны анализлауга. Димәк, яхшы, рәсемнәрне бәлкем Айсылу мин тагы нәрсә киңәш итәм. Ирекле, беләсеңме, кертәсең трансформеры постер һәм анда Creative Commons дигән сүзләр. Ягъни Creative Commons нәрсә? Менә бу сүзләрне кертеп карыйсың, бәлкем ул табыр шул постерны ирекле лицензия берәр сайтта. Ярдәм итәбез. Яхшы, монда бара, шулай ук менә монда тагын берничә, сюжет монда гадәттә кирәкми. Монда шулай берничә сылтама өстәү мөмкин дип уйлыйм мин. Булдыру. Шулай ук карагыз, монда бу бүлекне тутырга кирәк Айсылу. Мәсәлән, белмим, анда машиналар дигән мәкаләгә сылтама ясапмы. Трансформерлар мультфильм турында мәкалә бар микән татар Википедиясында, менә шуңа сылтама өстәргә кирәк. Һәм инде әлбәттә чыганаклар һәм тышкы сылтамаларны алып. Мин аңлаганча син әлеге мәкаләне тәрҗемә иттең һәм менә шул мәкаләдә булган чыганакларны һәм тышкы сылтамаларны монда да куллан, зинһар. Так. Менә монда күрәсезме, нидер хата. Үземдә китерү хатасы. Ул нәрсәгә безне сылтады? 8-нче бу. 8. Так. Хәзер. İhtibar etmeyimiz. Так, монда беренчедән доллар США, Америка доллары дигән. Гомумән менә бу искәрмәне бетерергә мөмкин, чөнки татар Википедиясы кысаларында ул укылмый. Әмма хәзер менә монда без долларга сылтама ясыйбыз. AQSh доллары. Моны күчермәлибез һәм менә монда шулай кертәбез. 2007 елга монда шулай сылтама ясый алабыз. Нәрне бастырабыз. Булды. Әлегә шулай. Так. AQSh доллары. Кемдер менә монда. Нигәдер шулай чыкты, әйдәгез. Аны төзәтеп алыйк. Так, нигә икән шулай чыкты AQSh доллары. Ул безнең шулай Википедияның бер сәерлекләре, чөнки кай вакыт менә. Окей.
Okey. Так, GT ismida qo'llanaymi? Ha. Nashr bizga bunday uzoqqa tutqorlandik. Ya ul durustmi? Agar durust bo'lsa, okey. Davom etamiz. Kelasi maqola jinoyat. Jinoyat. Частично совпадает с crime, окей. Так, ну, umuman men aytar oldindan da bunda ko'rasiz bir belgili bir ko'rsatmalar bor. Haligi maqolaning avtori kim? Chulpon bo'lmaydi. Chulpon. Ну, zinhor meni e'tibor etmana haligi qoliplarga. Birinchi shigonoqlar hali yo'q. Ikkinchidan buni tug'landiru turkumlarga qo'yu. Tag'in bir qat mana turkumlar bo'yicha turkumlar narsa ekanini sizga tushirib olaylik. Mana osh suv retseptlari degan maqola misolida mana o'zg'on praktik darsda biz ko'rasiz. Mana masalan osh suv retseptlari nindi temalar bilan ular bayli. Rizqlar temalari bilan bayli. Osh omliqlar temalari bilan bayli. Ham mana biz haligi turkumlarga ularni kiritdik. Nechik kirituv prosessi nechik tura? Mana o'zgartuv degan gap asossiz. Mana eng ostga tushib, bunda ustav qolib hamma bunda turkum kiritilgan kerak sizga. Turkum nima? Hozir masalan mana bu maqola misolida chunki turkumlar u mana Wikipediani tartibda tutuv uchun muhim bir olim. Turkumlar hozir g'afur etasiz. Hatta mana bunda bulaycha qo'li boshqa tug'ildir. Hozir. Masalan, tak jinoyat. Narsaga kirgan mumkin ekan. Tak birinchidan Hay, mana hozir qarang. Men misolda nechuk maqolani turkumlarga kiritilgan. Ikki choqmoqli uya o'xshaysizda. Bundan siz kiritasiz turkum. Ikki nuqta. Ham qarasiz jinoyatni narsa kiritilgan mumkin. Kichik amallar balkim. Kichik turmushi. Yo'q, balkim huquq buzuv. Balkim huquq. Inson huquq amma u durust o'tkazilmadi. Mana shulay bo'lmas uchun ham ko'rasizmi mana bunda ostdan hech narsa bilan og'irlar. Ikki turkum rizqlar. Chunki mana qo'y birovlarning mana shunday xatoda bor. Mana bulay turkumda kiritilar, nega kiritilmaydi? Chunki turkum mana bunda ikki nuqta mana g'adiy vizual muhojir shakirtsak, biz u mana bulay chiqadi. Hamman mana shunga ko'ra wiki tekstni o'zgartib jadval oshamlarni bulay qoldiramiz. Tuzatmalarni bostiruv. Bunda ham turkumga kirituv. Bitni bostiruv.
Күрдегезме? Ул бар. Әмма башка төркемнәрне дә кертер өчен уңайлырак җәй аннары менә булай визуаль мөхәррир аша сез дәвам итә аласыз. Чөнки менә моның аша сез менә төркемнең исемнәре монда ук тикшерелә. Мәсәлән, хукук бозулар бар микән? Бозучылар белән тагын нәрсә белән җинаять дигән мәсьәлә бәйле. Җинаять бу гомумән җинаять бармы безнең? Ғафу. Җинаятьчелек мәсәлән. Шулай үзгәртүләрне кертү. Хәзер тагын берничә төркем үстәдек. Tamam. Devam итәбез. Тагын бер мәкаләне карап алабыз дип уйлыйм. Так, Чистай хәбәрләре газетасы. Шәп җирле тема. Хәзер Чистай хәбәрләре газетасы мисалында мин күрсәтәмдер ничек менә интервики оештырырга. Беренчедән, безгә керергә кирәк. Чистай, безгә кирәк Wikidata. Wiki мәгълүмат дигән портал. Wikidata main page. Һәм без монда булдырабыз. Әгәр дә менә беләсезме? Сез ясаган мәкалә, тәрҗемә иткән мәкаләләр белән алар гадәттә булмый. Менә сез яңа мәкалә булдырдыгыз, я яңа. Менә монда булырга тиеш wiki мәгълүмат элементына өстәү. Ләкин ул юк әлбәттә, чөнки ул яңа мәкалә, аеруча мәсәлән татар башка Википедияларда ул юк. Менә безгә менә монда кертәбез без менә Wikidata дигән бер шундый портал, Чистай хәбәрләре газетасы дигән. Монда да юктыр, әмма менә без аны булай кертәбез. Чистай хәбәрләре газетасы. Create new item дип басабыз. Аны башлап җибәрәбез татар телендә. Description, ягъни тасвирлама. Көтәбез мәгълүмат мәкаләдән татар телендә, Татарстан. Хәтта менә бераз кыскартыбыздан да. Татар телендә Татарстан дәүләт иҗтимагый сәяси газетасы яхшы. Create булды. Ул безнең барлыкка килде. Әмма хәзер безгә аны ничек бәйләргә? Менә Википедия edit. Без хәзер монда шулай кертәбез 2 нокта татарча. Чистай хәбәрләре газетасы. Булды. Publish. Димәк бәйләнде. Хәзер безнең менә без бу битне яңартабыз. Һәм күрәсезме, wiki мәгълүмат элементы дигән сылтама барлыкка килде. Ягъни wiki мәгълүматта, мәсәлән, без хәзер моны тулыландыра алабыз менә шул wiki мәгълүмат элементын. Ул ни өчен кирәк? Ул менә бөтен Википедиялар өчен менә шундый уртаклык булып тора, дип әйтергә мөмкин. Чөнки хәзер сезнең берәр кеше менә әлеге мәкаләне башкортча, инглизчә, русча, теләсә нинди башка телгә тәрҗемә итәргә теләсә, ул тәрҗемә итә һәм шулай ук менә шул тәрҗемә иткән телдәге мәкалә ул менә монда барлыкка килә.
ру деп болсын, рус тілінде анда башкұртша болсын, ул менен анда барлыкка килә. Ну, инглизчә ничек була инде, Чистай хәбәрләре газетасы. Чистай Чистопол бәлкемдер инде. Чистопол newspaper. Чистопол newspaper. Әйтегез, бәлкем, ул күбрәк татар версиясы булсын дип. Чистай. Чистай newspaper. Publish. Ну, һәм, мәсәлән, аның тасвирламасын керсәк, инглизчә language. Language. Newspaper of Чистопольский district of the Republic of Татарстан. Publish. Tamam. Ну, былай без хәзер менә һәм һәрбер менә шундый элементның үзенең номер, үзенең коды бар. Шулай мәгълүмат инде туплана. Ни дим, хаталар. Беренчедән тагын бер кат әйтим, менә күрдегез, менә монда авышлы булмады ул. Авышлы гафу, менә булай. Авышлы түгел, калын булмады. Вак мәсьәлә булса да мин аңа игътибар иттем, ул сызык. Аны менә монда махсус билгеләр аша без аны хәзер өстибез. Тамгалар менә монда узын үтер кирәк. Һәм ул авышлы булырга тиеш түгел. Калын гафу. Авышлы белән калын нәрсә булып тора. Менә монда артык буш бара. Татарстанның Чистай районында нәшер ителүче дәүләт иҗтимагый сәяси газетасы. Да бәйләргә. Так, ну менә без бетик әлеге нәйме? Хәзер менә монда безнең зихар калып үзләп карарга кирәк. Максат белән мәгълүмат чарасы. Газета. Алып бетибез. Һәм менә шул калыпны бизәү мисалын без карыйбыз, менә монда калып газета. Ягъни безгә исем, төр, формат нигезләнде, төп офис дигәнне кертергә кирәк. Исем, тагын бер юл, формат, нигезләнде. Так. Үзе менә монда улай ул төп офис. Хәзер монда булган исем буенча, так. Берчаның исеме Чистай хәбәрләре мин аңлаган шулаймы? Чистай хәбәрләре. Күрдегезме? Так.
Aha, manda mana bulay o'zgartirga kerak biraz. Aha, o'zgartirga kerak. Birinchidan ism kichkina harfdan bo'ladi deyaptimi? Ular bir farqlimi? Shistay xabarlari nega shistay xabarlari o'zgartishlarni kirituv. U baribir kiritilmadi. Har biz tekshirib qaraymiz, nega qarov o'sha? Nega u kiritilmay ekan? Chunki bizni qolib bor, uni to'ldirishga kerak biz. Aha. Onu bilasizmi, shunday ishroqlarda odatda navigi tekstni o'zgartib o'sha kirib shu yengilroq bo'lar. Mana ayirishim mana bundan. Bilasizmi, mana buni bulay. Mana bulay. Mana bundan biz uni ko'chirmaymiz. Birinchi metga qadar. Ha, mana bunda bilasizmi, mana bulay. Kiritamiz. Tur, ну ничек nashr etilishi ijtimoiy gazetasi. Tag'a 2 topqir. Uni bilmayman. Tag'a 2 topqir shiquvchi. Topqir shiquvchi. Yo'q, afu. Bu bunda men ko'tarayotgan siyosiy ijtimoiy siyosiy gazeta. Format 2 martaba shiquvchi. 2 martaba shiquvchi. Amalga qo'yishi bunda shu ma'lumot bormi ekan? o'n sakkizinchi o'takni amalga qo'yishi bunda bo'lmasdir. Nashr etuvchi. Так, bu ma'lumotni men shulay avtorning maqolaning avtorini to'landirga o'tinam. Mana shuniki ustad korrespondentlari negizlandi. Mana bunda biz kiritamiz hozir 1918-yil, chunki u ma'lumot tekstda bor. Так, shulay qilib baylaymiz. 1918-yil degan maqolaga tuzatmalarni bostiruv. Qaydagisi mana oldin qarov nechta ekan ko'rinami ekan butun. Aha. Negadir ko'rinmaymi? Qaydagis olaysa mana bo'laydi. Kiri qaytib mana ilk formatga. Masalan, tur. Qaydagis u bizning shunday deb endi.
Так, birinchidan mana bulay alarmni bitmesin. Көтәргә кирәк, ягъни һәрберсе яңа юлдан. Исем чистай хәбәрләрен алдан карап куйсак, нәрсә ул чыга микән? Ага, булды чыкты. Күрәсезме, димәк, менә шул хәрефнең кечкенәдән язылуы монда роль уйнады. Төр безнең сәяси, иҗтимагый сәяси гафу. İçtimai siyasi газета формат шулай кечкенә хәрефтән атнага 2 мәртәбә чыгучы, 2 мәртәбә чыгучы. Мәсәлән, тагын так, менә кайтабыз уку бүлегенә. Нигезләнде. Так, менә булай. Biz nigezlәнде 1918 ел. Офисны монда мәкаләне автор үзе кертте дип уйлыйм. Офис. Әмәлегә төзелмәләрне бастырам. Димәк, менә шундый безнең чыкта әлегә калып. Менә әле дә хезмәт. Так, тагын нәрсәгә? Беренче шулай башка мәкаләләргә сылтама өстисе кирәк. Шулай ук карагыз татар гәҗитләре, мәсәлән, шул мәкалә булса, аңа шул сылтама өстәргә кирәк, чөнки менә шулай ук карагыз татар гәҗитләрен күрәсез, менә ул бар, ә мин аңа баса алмыйм. Искәрмәләр, чыганаклар бераз тәртипкә китерергә кирәк, чөнки сонда тамга да була алмый бит инде. Артыгы китте. Менә шулай буларны төзәтәбез. Менә стилистик, визуаль яктан мәкаләләр матур һәм шундый матур яхшы күрсенүчән һәм гомумән моңа кадәр без игълан иткән идек, әгәр дә хәзер дә кабатлап узам, әгәр дә сезнең мәкаләгез яхшы форматта, сыйфатлы итеп язылса, берәр мәкаләне без Татар Википедиясенең баш битенә дә урнаштырырга тырышып карарбыз. Ул шул яхшы мәкалә рәтенә керсен дип. Һәм инде монда булай охшау кисәтүләрне һәм шелтәләрне күздә тотып, бу мәкаләнең авторы Кабирова Рузилә истә тотса иде. Так, калып газетабыз менә язабыз һәм инде менә бүген дәрестә карарга теләгән бер мәсьәлә генә калды. Викияз. Конкурсы. Әлбәттә, барыгызны без анда катнашырга чакырдык. Һәм инде үземдә кайбер сезнең хаталарыгызны күрә башладым. Беренчедән, менә күрәсезме, менә шундый ямьсез бер нәрсә чыкты. Бу ямьсез бер нәрсәне ничек үзгәртергә? Ягъни кемдер Викитекстны үзгәртү. Үзегезнең кертемегезне, язган мәкаләләрегезне керткәндә менә игътибарлы булыгыз. Менә күрәсезме, менә Гатина Дина, яки менә монда төгәл әйтә алмыйм, үз өлешен керткәндә
Күрәсезме, менә монда Align Center, мәкалә һәм буш. Һәм аннары инде киләсе бүлек килә. Мәкалә, таблица ябылмады. Ягъни күрәсезме, менә монда таблица ачылды. Һәм ул ябылмады. Аны һәрвакыт менә шул тәртип менә мәсәлән менә монда без калдырырга, чөнки менә монда күрәбез, бер буш урын калдырырга тиеш. Һәм менә шулай берсе белән ябып, шундый фигуралы җәя белән без әлеге таблицаны ябып куябыз. Менә хәзер без карасак, алдан карау буенча. Тәмам, бит үзенең нормаль хәлгә кайтты. Так, тагын инде менә монда сез ясаган хаталар бар. Булат менә монда куймады үзенең монда сызыкны куймады. Һәм шулай алдан карауны карыйбыз. Булды. Так, димәк, менә монда хәзер беләсезме, шулай хата китте. Аңлашылмый, Кырым татар кухнясы кемнең мәкаләсе соң ул? Күрәсезме, менә ике кеше дә кабатланды. Ул Төркиядә дә монда әллә кемдә инде күрәсезме, менә бу да буталды. Шуңа күрә сез мәкаләләр язганда зинһар өчен менә карагыз, сездә калмасын. Мәсәлән, ачык бөтен мәкаләләрне Төркия, Кырым татар кухнясы, Налибоки кар урманы, Төркия ачтык, Кырым гимнасиарх ачабыз. Төркияне ачабыз хәзер, әйме? Бераз озакка сузылды инде. Так. Мин аңламыйм, нигә бу мәкалә монда кертелде. Гомумән безнең булай да бит инде Төркия турында мәкалә бар. Так, белмим. Шуңа күрә мин хәзер аны бөтенегездән битерәм. Ни өчен сез мине керттегез? Һәм монда шулай эшлибез. Нигәдер сез Төркияне керттегез. Сирена, Динә, калганнар. Дәвам итәбез. Төркия булай да бит инде бар. Татар кухнясы дигән мәкаләне безнең кем язды? Шагиахметова 16. Шагиахметова 16 аны язды. Әйе, Кырым татар кухнясы ул менә монда кала. Әмма башкалардан без аны бетерергә тиешбез. Чөнки ул сезнең мәкаләгез түгел. Так, кемнеңдер монда тагын ул кабатланды, мин хәтерләгәнчә. Менә монда кабатланды. Һәм менә монда кабатланды. Безнегез бит инде шул мәкаләнең авторы була алмыйсыз. Дәвам итәбез. Налибойки кар урманы. Бу мәкаләнең авторы кем? Шундый яхшы бер мәкалә булып күренә. Хакимзянова Сирена. Ул Сирена мәкаләсе булып калсын да. Әле ул мәкалә. Так, Кырым татарлары юк. Менә Налибойки кар урманы Белоруссиягә кагылышлы. Гатина Динәдән без шул аны алып куябыз. Аның мәкаләсе түгелме? Шагиахметова ул юк, Булатта ул юк. Тәмам. Һәм гимнасиарх. Бу инде безнең Динәнең мәкаләсе. Ул башкаларда юк дип уйлыйм. Так, кайда безнең Греция? Менә гимнасиарх. Так, башкаларда монда юк инде. Шулаймы? Юк.
Хәзер без бастырабыз битне. Һәм игътибарлы булыгыз. Чөнки аннары мәкаләләрегезне тикшергәндә сораулар тумасында булат. Мине аңлаганча алайса гомумән бер мәкалә дә язмадым. Ярар, безнең 31 майга кадәр вакыт бар. Әгәр дә шулай ук менә бөтен катнашучыларны барысын да без чакырабыз менә бу конкурста катнашырга, чөнки Сенатта бик шәп бүләк, мен тагын кабатлыйм, 200 евро. Ул хәзер тикшереп алам, сум акча безнең сумнарда күпме ул? 200 евро. Ул 14 мең ярым, ягъни җиңүчегә 14 мең ярым акча биреләчәк һәм барысында шуны монда катнашам, чакырам. Нәрсә әйтәсе кала? Бу соңгы практик дәрес икәнен тагын бер кат мин сезгә искә төшерәм һәм сораулар булганда языгыз, зинһар, һәм гомумән сез кем мәкалә язмады әле, зинһар өчен, менә шул өй ише мәкаләләрегезне камилләштереп бетерегез. Сораулар булса языгыз, оялмагыз. Чөнки безнең язгы сессия эшчәнлеге нәтиҗәле булсын дип күрсәтер без һәрвакыт менә Википедия җәмгыятендә без аны исбатлыйк. Һәм уңышлар, сез белән элемтәне тотарга без дәвам итәбез, элемтә тотуны дәвам итәбез. Киләсе 3 видео дәресне якын арада сезгә җибәрербез. Уңышлар. Бетерергә кирәк.